Опас районында мәдәниет өлкәсенә игътибар зурмы? Узган ел гына 6 мәдәният учагы төзекләндерелде һәм 2 яңа клуб сафка басты. Быелгы елда 4 клуб капиталь төзекләндерү кичерде инде. Менә 2 яңа клубны ачачакбыз инде. Без яшьләрне кавыштырып, ничек дип әйтим, шундый матур кичәләр үткәрәбез. Нәтиҗәләре бармы соң? Бар, нәтиҗәләр дә бар. Менә соңгы елда гына дип әйтәсе килә инде кавышучылар бар. Бигрәк ямлы апас ягы, без бергә булган чакта, читкә китсәк йөрәк яна, күңелләр туган якта. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге көндә район авылларда мәдәният ни хәлдә? Без моны бүген Опас районы мисалында карарбыз. Тапшыруыбызның кунагы Опас районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Мингазиев Рөстәм Хасип улы. Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр, Гөлсә. Хуш килдегез. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Әңгәмәбезне башлар алдыннан Опас районы турында сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Шал тарихлы Опас районы истәлекләргә, тарихи вакыйгаларга бай як булып санала. Опас районы 1930 елның 10 августында оешса да, моңа кадәр үк Опас сүзе кеше телендә булган. Меңләгән кеше аны туган ягы, туган җире, газиз ватаны дип санаган. Риваятләргә караганда, элгәре Габбас исемле кеше ямьле зөя буена, табигатыбызның матурлыгына хозурланган. Гаиләсе, 3 баласы һәм хатыны белән уңдырышлы җирләрдә төпләнергә уйлаган. Габбас исеме телдән телгә күчкәндә Аббас, Аппас, нәтиҗәдә Опас булып калган. Тора-бара район исеменә әйләнгән. Опас районы җирлегендә бүген 20 меңгә якын кеше яши. Халыкның 90%-ын татарлар тәшкил итә. Алар рус, чуаш, мари кебек тугандаш халыклар белән үзара дустату яшиләр. Район составына 73 торак пункт керә. Алар 21 авыл җирлегенә бүленгән. Район үзәге Опас үзе шәһәр тибындагы бистә булып санала. Биредә үзәк хастаханә, китапханә, туган якны өйрәнү музее, район мәдәният йорты гөрләп эшли. Тапшыруыбыз мәдәният өлкәсенә кагылышлы булгач, Опасның нәкъ үзәгендә урнашкан мәдәният йорты хакында әйтми калу ярамас. Узган елда гына ул зур ремонт кичергән, танымаслык булып үзгәргән. Бинага яңа җиһазлар, уен кораллары кайткан, тамаша залы яңаша төзелгән, хәтта 3D фильм карау мөмкинлеге дә бар. Димәк, авыл җирлекләрендә дә мәдәният яшәячәк, яшь буын гореф-гадәтләребезне белеп, күреп үсәчәк, милли мирасыбызны кадерләп саклаячак дип ышанасы килә. Нинди матур сюжет. Сюжетны караганнан соң сездән сорыйсым килә. Опас районында мәдәният өлкәсенә игътибар зурмы? Гомумән нинди чаралар үткәрелә, шулар турында сөйләп үтсәгез иде. Рәхмәт. Гөлсә, Опас районында менә бу соңгы елларда игътибар бик зур дип әйтәсе килә. Менә шатланып әйтәм. Ни өчен дигәндә, федераль һәм республик күләмендәге барлык программаларда катнашып, менә узган ел гына 6 мәдәният учагы төзекләндерелде һәм 2 яңа клуб сафка басты. Быелгы елда 4 клуб капиталь төзекләндерү кичерде инде. Менә 2 яңа клубны ачачакбыз инде. Мәдәни чараларга килгәндә, бездә бик күп чаралар үтә. Шуларның гына Опаска хас берсе инде ул һәр җәйне үтә торган зәлидә мәйданчыклар эшләп тора. Аннан соң инде гармонның йөрәк җыры дигән гармончылар фестивале ул безнең һәр җирлектә, һәр авылда уза, капка төпләрендә шулай бик матур гына. Аннан соң инде тагын Опаска хас фестиваль, 2000 фестивале. Беренчедән ул авылларда үтә, аннан соң без аның финалын бик матур иттереп Опас мәдәният йортында үткәрәбез. Шулай казымәсе менә хәзер Тиздән якынлаша октябрь ахырында казымәләре тоже һәрбер җирлектә үтәчәк тә инде. Безнең матур иттереп финал инде үзәктә ясыйбыз. Каз ярминкәсе була әле. Каздан эшләнгән бөтен әйберләрне шунда инде Опас халкы рәхәтләнеп килеп алачаклар. Шулай ук тагын тапкырлар клубы эшләп тора. КВН дибез инде. Ул быел гына да 2 җирлектә бик матур үтеп китте. Берсе аның Ябалак, аннан соң Күк җирлекләрендә инде финалы шулай ук безнең үзәктә үтә. Җиңүчеләр инде аннан соң республика турына бара безнең
Шулай ук тагын чараларга келгенде Олар сездә бик күп икән. театр заман сулышы деген театр фестивале үтә. Бу быелгысы елда 18 җирлек катнашты һәм без 18 спектакль карадык. Шуларның инде җиңүчеләре гран-прига лаек булып бүлекләнделәр. Тагын нәрсә әйтим? Менә сюжетта 3D форматында фильмнар күрсәтәбез дип әйтелде. Бу безнең яңалык. Узган ел гына Апас мәдәни үзәге капиталь төзекләндерү кичерде. Ул яңа форматта, анда безнең 3D кинотеатр урнашты. Апасыбызның бөтен яшьләре, улысы, карты шушы хәзер кино карарга йөри 3D форматта. Димәк, халыкта кызыксыну бар, шулай бит? Аллага шөкер, ул яктан бик әйбәт. Менә минем сезгә тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә гадәттә районнар бер-берсе белән аралашамы? Әйтик, мәсәлән, башка районнарның эшләре белән танышып барасызмы? Ниндидер фикер алышу, ниндидер әңгәмә барлыкка киләме районнар арасында? Безнең инде мәдәният өлкәсендә перекос концертлар дигән чара бар. Бу инде менә соңгы быелгы елда без югары ислам белән шулай концертлар белән аралаштык. Без аларга бардык, алар безгә килделәр. Анасын Тетш районы белән өткән ел даже Минзәлегә хәл бардык. Минзәле паркында концерт куеп, алар безгә килеп шулай аралашабыз. Буа белән шулай якын элемтә торабыз. Мәдәни чараларны шулай уртаклашабыз бер-беребез белән. Менә аннан соң Апас районының Сабан туе турында да сөйләшеп үтәсем килә. Гадәттә, ялгышмасам, сез район Сабан туена үзегезнең җырчыларыгызны гына чакыра идегез. Быел исә республикабызда бик популяр булган җырчылар да килде. Мондый үзгәрешләрне халык ничек кабул итте һәм каян килеп чыкты мондый үзгәрешләр? Беренчедән инде монда район башлыгы безнең Самдинов Раил Фәрдичкә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Аның инициативасы белән быел Сабан туе үзенчәлекле узды. Яңа сәхнә барлыкка килде. Шулай итеп 4 сәхнә эшләде Сабан туйда. Беренчесендә үзәк сәхнәдә популяр артистлар чыгыш ясаса, икенче сәхнәдә безнең авылларда эшләп иҗат иткән үзешчән артистларыбыз чыгыш ясады, конкурс үткәрдек. Üçüncü сәхнәдә балалар җырлады, бейде, шигырь сөйләде һәм 4нче инде безнең Зәлидә бәйдән чыгыш эшләде. Анда инде төрле халык, милләт шул биюләрен башкарып торды, конкурслар үткәрдек. Менә мондый Сабан туйны яратмыйча мөмкин дим инде, шулай бит? Халык бик канәгать, бик яратып кабул итте. Абиттан соң шул сәгать 2дә башланса, ул безнең кичке 11гә хәтле салют белән тәмамланды. Бик матур булды. Район мәдәният каршында оештырылучы түгәрәкләр турында да сөйләшеп үтәсе килә. Сездә нинди ансамбльләр бар? Район мәдәният йортында бик бүгенге көндә 18 формирование эшләп килә дип әйтә, шатланып әйтәм инде. Монда яшьләрдән алып өлкәннәргә хәтле безнең ансамбльләр эшли. Сәдә ансамбле бик актив, республикада үткән түгәрәк уен, Чатыртау конкурсларында катнашып дипломнарга лаек булды. Анда безнең өлкән апаларыбыз йөри инде, җитәкчесе Земфира Рәхмәтовна. Аннан соң Ыстакуллар түгәрәге эшләп тора, микродиск, кино сөючеләр түгәрәге, замандаш төркеме, менә бу кырларда безнең урак өстендә комбайнда эшләүчеләрне ял иттереп, агит бригадалар чыга, менә аларны әйтеп үтәсем килә, җәй көне. Шулай ук инде Мәтәлчек базары, КВН тапкырлар. Аннан соң быелгы елда бит инде менә бик басым ясап әйтәсем килә, демография буенча инде безнең Акҗилкән клубы эшләп килә. Җирлекләргә, зоналарга, клубларга барып инде без яшьләрне кавыштырып, ничек дип әйтим, шундый матур кичәләр үткәрәбез. Нәтиҗәләре бармы соң? Бар, нәтиҗәләр дә бар. Менә соңгы елда гына дип әйтәсе килә инде кавышучылар бар. Аннан соң инде менә билгеле бит инде район үзәкләрендә түгәрәкләр дә бар, ансамбльләр дә бик күп бит инде. Менә кечерәк авылларда бу юнәлештә эшләр алып барыламы? Безнең һәрбер авылда бит инде 4-5 формирование эшләп килә, клубларда дип әйтәсем килә инде. Анда инде яшьләрне клубка тарту максатыннан менә быелгы елда
урамда, табигатьтә дискотеклар оештырдык. Бу мәсәлән атна ортасында безнең яшьтәге өлкәннәргә 80-нче, 90-нчы елдагы дискотекалар булса инде Олар өчен дә эшләдегез. эшләдек. Шимбә көнендә яшьләр өчен дискотеклар үтте. Мәсәлән, яшьләр клубка бик керәсе килмәсә дә инде, алар менә шул табигатькә тартылалар, барыбер табигатьтә булган чараларда да катнашалар. Менә гомумән дискотекалар турында сөйләшкәндә, хәзер бит инде интернет заманы, хәзер халыкны телефоннан аеруы бик авыр. Шулай да менә яшьләр дискотекаларга йөриләрме? Сирәк булса да йөриләр, но аларны ничек дип әйтим, Җәлеп итү чараларын күрергә тырышасыз. да, җәлеп итү чараларын күрергә тырышабыз. Үзәк, мәсәлән, Апасның үзәк паркында безнең бик матур амфитеатр бар. Менә шул амфитеатрда инде яшьләр өчен матур музыкалар куеп, матур утлар, светомузыкалар дип әйтик инде. Оештырырга тырышабыз. Аннан соң ачык һавада кинолар күрсәтәбез. Шигъри кичәләр дә була дип беләм. Да, шигъри кичәләр үткәрәбез. Безнең инде яратып Илмира Җәләлова килгән иде. Менә алар белән эшлибез. Аннан соң менә социаль челтәрләр турында да сорау биреп үтәсем килә. Мәдәният йортлары бүгенге көндә актив кулланамы интернетны? Һәрбер клуб мөдиренә инде без ничек дип бурыч итеп куйдык, Instagram челтәрләренә ачырга инде үзебез дә шушы челтәрләрдә актив утырабыз, катнашабыз дип әйтик инде. Аларның чараларын онлайн карап, контрольләп тә барабыз. Һәм инде һәрбер чарасы шул Instagram челтәрендә эленеп бара. Менә бу пандемия кысаларында үзәк безнең Апас мәдәният йортында күп чаралар онлайн форматта үтте. Алар төрле шәхесләрне чакырып, улар безнең менә челтәрдә барсы да бар дип әйтәсе килә инде. Менә хәзерге вакытта беркем өчен дә сер түгел бит инде яшьләр безнең шәһәргә тартыла. Менә яшь белгечләрне җәлеп итү буенча берәр нинди эш башкарыламы? Апасны ул яктан мин бик каты күтәреп мактар идем. Монда безнең бөтен объектларда шул яшьләр өчен төзелеп бара. Бүгенге көндә Алтын Алкабыз сарае, спорт комплекс, аннан соң бассейн. Менә бу соңгы арада гына яшьләр үзәге төзелеп ята. Аннан соң яшүсмерләр клубы ачылды. Анда менә гитара сөючеләр түгәрәгә эшләп килә, бик матур гына. Бөтен мөмкинчелекләр дә бар яшьләрне районга тарту буенча инде. Күп катлы йортлар менә салынып ята. Аларны ничек тә булса менә эшкә җәлеп итәсе иде, кайтарасы иде инде менә шул. Ялгызымны яндырасың, утларга саласың да, кавышырга насип булсын, шалла баскаласында. Бигрәк ямлы Апас ягы, без бергә булган чакта, читкә китсәк кирәк яна, күңелләр туган якта. Бигрәк ямлы Апас ягы, без бергә булган чакта, читкә китсәк кирәк яна, күңелләр туган якта. Читкә китсәк кирәк яна, күңелләр туган якта. Күңелләр туган якта. Хезмәт хаклары турында да сөйләшеп үтәсе килә. Ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә мәдәният өлкәсендә эшләүчеләрнең хезмәт хаклары канәгатьләндерерлекме? Хезмәт хаклары канәгатьләндерерлек дип әйтәсе килә. Ни өчен дигәндә, әйбәт зарплата, әйбәт эш хаклары. Кешенең үзеннән тора торгандыр инде. Үзеннән тора инде. Кем эшли, шуның эше инде бәяләнә торгандыр. Әйбәт бәяләнә, туры килә дип әйтәсе килә инде. Агымдагы ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителде. Шул уңайдан районда нинди чаралар үткәрелде? Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында без беренчеләрдән булып февраль айында Өмет йолдызы дигән фестиваль үткәрдек. Монда безнең 8 район катнашты. Бу Урыста, Чувашта, татар милләтләреннән дә килгән безнең үзешчәннәребез Апас сәхнәсендә чыгыш ясадылар. Монда инде без мәртәбәле жюри состав чакырып Казаннан республикадан дип әйтәсе килә инде. Матур бүләкләр алып, шулай
бергә аралашкан, менә милләтләрнең бергә аралашу фестивале булып узды. Анда әле олгана түгел, фойеда төрле халыкларның шушы выставкасында төздек. Бик матур булды ул. Ничек уйлыйсыз, менә мондый чаралар телебезнең үсешенә ярдәм итәме? Әлбәттә ярдәм итә. Апаста менә Ширкин авылы бар. Бездә инде анда Чуаш авылы бит инде. Анда Чуаш милләте татарча сөйли, татарлар да чуашча сөйли дип әйтәсе килә. Димәк, нәтиҗәсе бар? Нәтиҗәсе бар, бергә аралашып, дус тату яшибез. Менә шулай ук районыгыздан чыккан атаклы шәхесләрне дә искә алып үтәсе килә. Алар инде миңа калса Камал театры артистлары Илсия Төхфәтуллина, Илдус Габдрахманов, шулай ук атаклы җырчыларыбыз Фердинанд Сәләхов. Сафин. Әйе, алып баручы Энҗе Әхмәтҗановны да әйтеп үтәргә мөмкиндер. Хәзер әйдәгез шушы урында Илсур Сафин катнашындагы сюжет карап үтик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Авыл җирлекләрендә мәдәниятне саклап калу мәсьәләсе аеруча да әһәмиятле. Яшь буынны милли, иҗади рухлы итеп тәрбияләү ул гына да түгел әле. Әдәбият, сәнгать, мәдәнияткә карата бай зауык формалаштыру җиңел эш түгел. Бу хакта Казан дәүләт мәдәният институты доценты Илсур Карибулла улы Сафин да әйтеп узды. Әйтәсем килә, безнең менә хәзерге чорда җырлый торган бик күп сәләтле яшьләр бар. Аллага шөкер, тавышлы консерватория бетергән яшьләр бар, институт культура бетергән яшьләр бар. Аларга юл бирергә кирәк, аларны ничек дип әйтим инде, поддерживать надо. Поддерживать кирәк аларны. Вот. Менә шунда гына безнең татар халкының әдәбияты, сәнгате һаман үсәр, һаман яхшы дәрәҗәдә яңгырар. Авыл мәдәният йортларында утлар сүнмәсен өчен дәүләт тә зур ярдәм күрсәтте. Шул хакта да ассызыклап узды. Татарстаныбызда күп кенә авылларда хәзер яңа дом культуралары төзелде. Мен инде үзем Апастан, Югары Балтай авылыннан, шулай ук безнең авылда да Аллага шөкер яңа мәдәният йортлары, Аллага шөкер, менә бу проект эшләп килә һаман да. Анда инде бөтенесе дә мин уйлап торам, эшли дип, биюләр дә бар анда, һәрвакытта мин карап барам, авылдагы мәдәният йортлары анда эшләр кайный. Илсур әфәнде үзе дә Апас төбәгеннән булгач, аның фикере белән кызыксынуыбыз очраклы хәл түгел. Туган якның кыйммәтен, кадерен белүче шәхесебез бу өлкәгә кагылышлы хыялы белән дә уртаклашты. Үземнең дә бик йөрисем килә менә бу Аллага шөкер 2нче елга инде 60 еллыгым булачак. Менә Татарстан була, Татарстанда 50дән артык, 50гә якын район бар. Менә шул районнарга барып, мәктәпләргә киреп, яшь буын белән очрашып, аларга аңлатып бөтенесендә менә шулай йөрисем килә. Менә шунда гына без кичле халык, бай халык, культуралы халык булабыз. Апас районнан чыккан атаклы шәхесләр районда узучы чараларда актив катнашалармы? Бу мәсьәләдә безнең инде менә соңгы 2 елда ул безнең традициягә кереп бара дип әйтәсем килә. Ноябрь айларында biz аларны бер түгәрәк өстәл артына җыябыз. Быел да менә 26 ноябрьләргә планга керде ул безнең Апастан чыккан һәрбер шәхесне, артист, менә Гөлсә, сез дә кайтырсыз. Барыгызны да көтеп калабыз Апасыбызга. Бу инде үзенә күрә бер фикер алышумы? Киләчәккә планнар төзүме? Мәсәлән, алар кайтып менә соңгы безнең былтыр пандемия белән бераз үзекләнеп калды инде. 19 елны әйтәсе килә. Алар бөтенесе җыелып кайтып, безнең укытучылар көненә концерт куйганнар иде. Быел без аны планлаштырабыз, әниләр көненә. Менә бу чараны. Оннан соң сезгә тагын шундый сорау биреп үтәсем килә. Гадәттә менә шәһәрдән концерт куярга еш киләләрме? Бездә еш булалар. 4 көн, 3 көн куялар мәсәлән. Авыл клубларына килүчеләр бармы? Моның өчен шартлар тудырылганмы? Бөтен мәдәниятендә шартлар тудырылган. Менә күптән түгел Бакырчы мәдәни йортын ачып җибәрдек. Капиталист беләндерелгән соң анда Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле кайтты. Бик халык хуплап, шатланып каршы алды. Матур концерт куеп киттеләр. Ни кызганыч инде менә безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә. Һәм сезгә тагын бер сорау бирмичә түзеп тора алмыйм. Киләчәккә нинди планнар белән яши район мәдәният йорты? Планнарыбыз бик зурдан. Менә Апаста эшләп килгән халык театрының, үзенең театрын булдырырга хыялланабыз. Курчак театрлары фестиваль үткәрергә хыялланабыз.
мәдәни халыкны агарту максатыннан, ял иттерү максатыннан мәдәниятта бөтен программада катнашып, грантларда катнашып, проектлар язып, менә шулай өметләнеп яшибез. Шул вакытта казымәләренә дә әзерләнәсездер. Казымәләре Әйтеп үткәнебезчә. Казымәләренә әзерлек бар инде, җитте вакыты. Менә иртәгә тагын бер шатлыклы чара безнең Түбән Барыш авылында Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе профессор Асия Хәлилнең искә алу кичәсе музеен ачабыз. Камал театр артистларын көтеп калабыз менә шушы чарага. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә барлык эшләрегездә дә зурдан-зур уңышлар телибез. Ерак араларны якын итеп килгәнегез өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Район мәдәнияте гел алга барсын дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзегезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.